say, min seysem, say, hin seysem, say. Сәлам, мен Илюза Мөхәммәтянова һәм был Асфальт проекты. Біз ютубты башкорт контенты менән тулыландырабыз. Бүгенге сыңарылышта кунакта билдәле рэп йырсы Алтынай Валитов. Безнең команда уга кызыклы һораулар әзерләде. Әйдәгез. Алтынай. Һине безнең проектыбызда күрергә бик шатлык. Һәм тәүге һорау шундай. Һинең Башкортстанда һинең йырларыңды күптәр белә, гомумән Башкортстанда кушылып йырлайда, ошондай күп кешеләргә популяр булган йырларны нисек сыгарасың? Күп кешеләргә, минең гомумән популяр йырым ул 2 йырым визитная карточка. Алтынай Валитов тәң теге егет, который сәйсәлә һелкенә сәйсә, шулмы дип шул. 2 йырымды беләләр инде популярный. Әйткәндәй, Алтынай килделә, бездән сәй һорап алды. Шуңа асыллап да башкорт сәйсә. Сәй һораганда һәүтрәм, мен сәйсәм тәнле шамия сәй хакыйкать рәхмәт. Гомумән башкортларда сәй ул башкортларның менә милли исемлеге һәммәк әйләнеп киткән, чөнки безнең башкортлар сәйсмәй. Мен кырда күп эшләнем, яшәдем чит илләрдә, безнең башкортлар күп шул тиктем сәйскән кешеләрне күргәнем юк. Без Мусаның 15-сенә сәйсә итәсәк сәйсмәһәк баша урта көн буе өйрәнелгән. Шуңа бу тема актуаль и популярный булып китә дип уйлаган идем. Һелкен буенсала, һелкен үзе гомумән үзе теге кызык ишетелә бит инде. Һелкен тиһәң кешегә ниндәйдер күз алдына килә теге фантазияларда уйнап китә торган һелкен тиһәң. Шуңа гомумән бу тема тоже хайповый була дип уйлаган идем. Гомумән ондай башыңа шундай йырлар ябы нисек килә ул? Мин шигырь яза башладым 5 класстан. Шигырь язарга, хүзләр язарга ул табигатьтән билгеләр түгел. Чөнки кешеләр шигырь язарга өйрәтеп булмый. Мин кешене нисек шигырь язарга өйрәтә алмыйм. Чөнки һәркемнең үзенең башында теге шул үндәрдән адак хүзләрдән адагы үндәрдән теге башкортчаны һөйләү калай сочетаемость теге созвучие тап киләме юкмы, ул һәркем үзенчә кабул итә. То есть шигырь язган кешеләр бар, минем дуслар һәр шигырь яза, но мин тыңлайм аларның шигырьләрен. Аларның теге не созвучны һәммәгарак. Аларның үзләренә созвучны. Ябай кешеләргә не созвучны һәммә. Алар үзләре шулай ишетә бит инде. Шуңа өйрәтеп булмадыр түгел кешене нисек шигырь язарга. Табигатьтән бирелә. Шигырь мен үзләр язам шул. Ниндәй шагыйрьләрне яратасың? Маяковский, Есенинмы? Бабич, Рәми Гарипов. Акмулланың шигырьләрен яттан һөйләп буенча мин 6 класста безнең районный конкурста беренче урын алган. Шуннан теге Акмулланың туган ягына Миякәгә җибәрергә тиештәр иде мине. Уже республиканский конкурска җибәрә алманлар. Түле безнең бер янрак бюджет бүленмәнеме шул. Шундайлар димәләр нюанслар булды, мине республиканский конкурска җибәрмәделәр. Ну шул Акмулла. Димәк, ин башкорт әдәбиятын яратасың шигырьләрдә. Мин гомумән шул мәктәптә укыдым шуларны беләм. Ярый, Айрым укып утырганым юк. Гомумән шул һелкендә хәзер кешеләр калкышы куярга тиң. Һәм һинең һелкен йырыңды үзеңдә калкышы куя аласыңмы? Шакы-шуку. Һелкен йыр шакы-шуку, конечно. Үзеңдән шундай йырның авторы булуы нисектер күңелеңне кайгыртмаймы? Юк, вообще кайгыртмай. Ул мәгънәле йырларда шакы-шуку теләһендә йырларда ул һәр берсе бөтәһе үз урында и мәгънәһез йырларда ул телде үстерүгә зур өлеш индерә. Причем вообще нык зур өлеш индерә, чөнки әлегә баягы бөтәһе Моргенштернны мисалга китерә. Ни өчен Моргенштернның элек мәгънәле йырлары күп иде. Уның мәгънәле йырлары бар. Элекке иҗатын караһаң, тыңлаһаң, мәгънәле йырлары күп. Әмма улар популярны түгел. Чөнки
яшь сознаниега, яшь аңга үсмерләргә кумир кирәк. Үсмер сакта һин ниндәйдер там философский уйланып утыра торган сак түгел, үсмер сакта менә һин не бит инде. Ата-әсәләр нимәләр постоянно һиңа тыя, теге ярамай, был ярамай, һин үсмер бала үзен уже мин оло дип хис итә бит инде, уның ошо свободаны тоеп алгы килә. И еңел елпе сак бит инде күңелдең. Шул еңел елпелекте биргән артистлар улар хайпуй, улар популярны булып китә. И үсмерләр уларның кумирлары була. И үсмер аңга кумир кирәк обязательно. И шуга үсмер аудиторияны ялеп итер өчен әдерәк еңел елпе йырлар именно мәгънәһез йырлар тоже кирәк. Мин шуга да мәгънәһез йырларны язасакмын, и мәгънәһез йырлар мин улардан игътибарын үземә ялеп итәм. Улар минең концертыма киләләр, концертымда уже мәгънәле йырларымды тыңлайлар. Мин улардан башынан индәдер уйланырда азык калам уже концертта. Менә һинең бит мәгънәле йырларың да күп. Үзеңнең кайсы йырыңды ныграк яратаһың һәм нимәгә? Ныграк яраткан йырлар ул үземнең теге күңелдән сыгып, тормыштан сыгып язылган йырлар. Менә туган күнемә язган йырларда ничектер ныграк яратам, чөнки мин ошо соңгы 2 елда туган күнемдә үткәнемә теге тормыш юлымда әйләнеп карап, йомгаклап ниндәйдер йыр сыгара башладым. Ел һайын ниндәйдер берәй йомгаклап йыр сыгарам инде. И менә кешелекле кеше дигән йырым шул туган күнемдә язылды. И шул үткән елма артыма әйләнеп караган йыр. И быел менә тормышты яратам дигән йыр. Менә шул йырда миңа үземә охшай. Нигә дә булыр охшай. Асныкканда. Чөнки алар сынапта мин үзем мәгънәле йырлар яратам. Шуга алар миңа ныграк охшайды. Гомумән теге дуть фохоралы, дуттың иң төп хоралы артист булып күп акча эшләп буламы? Була, ну күп, опять-таки күп ул нисегенде күп, ул һәр кем өчен берәй Мәскәүдә яшәгән миллиардер олигархтың балаһына 30 мең акча күп түгел бит инде ул. Берәй кафега утырып ашарга может. Шуңа күрә һәр кем өчен ул урысча әйткәндә относительно. Безнең ну менә шөкер итеп яшәп белһәң, мин тоже үземнең концертларымда әйтәм. Үзеңә цель куер кирәк, максат куер кирәк, әмма ләкин булганына шөкер итеп, то есть рәхмәтле булып та яшәй белер кирәк. Чөнки кешегә һәр вакыт нәмә итмәй бит инде. Һин менә минең машинам юк, машина алһам, миңа Mercedes алга килә башлаячак, Mercedes Cadillac алга килә башлаячак, Cadillac. И шуннан соң опять үскә караган бит инде, яхта, үзеңнең самолет, шуңа күрә бер вакытта yetмәй, гомумән менә yetiş яшәр өчен нимә шул өстеңдә киемең булһа, ашарга ризыгың булһа, гаиләңне карага, киендерергә акча итә булды бит инде менә. Если в целом общий караһаң, шуңа күрә безнең башкорт эстрадаһында менә шул нормально yetiş яшәр өчен акча эшләп була, в принципе. Просто эшләй белер кирәк, тырышыр кирәктер инде. Һәм һин гомумән шул йырдан да акча эшләгән инде, һинең тагын эшең бармы? Юк, мин шул бизнестагын. Акчаны Ханны әйткәндә әйтә алмаймы? Хан менән әйтә алмайм, чөнки Хандар менә һуңгарала үсә башланы, то есть һуңгы сыгыштарымдан һуң сердце Евразиянан һуң мин сердце Евразияга катнашканда мин белдем, чөнки онда бит инде ул дәүләт тарафынан оештырылган ҙур концерт, телевидение, бөтен халык карай, и шунда үземне күрһәтеп кала кирәк. Ниндәйдер шоу эшләр кирәк, и шуга мин анда ятып торып бейеп, һаулаш, футбол компетиция ыргытып, гомумән айрылыр кирәк иде, мин айрылдым, и мине күрделәр, и шуңан һуң тегендә бунда нык сакара башлаганнар, шуга күрә әлегә баягы шул пока актуаль булган сакта был возможность кулланып, мөмкинчелек менән кулланып кала кирәк. И хактарды да тоже менә кайбер кешеләр үзе бит инде, ой, килделәр бер йыр ярданылар, там 10 мең акча алып кайтты дип уйлайлар бит инде. Күп күренә. Ул бит теге художестволар, хүрәт
фотосураттуу мына картиналар, зур художниктардын жазган картиналары эмне үчүн миллиондар сум турат? Чүнки ул берер экземплярда гана бит инде биринчиден. И ул художник популяр бит инде. Ул художниктин картиналарын көп кишилер алгылары келет. Ишуга хак үсә бит инде. И артистлар мәсәлән теге развлекательный саралар ял көндәрендә була бит инде. Пятница, суббота, воскресенье. И пятница, суббота, воскресенье мәсәлән мине тегендә сакыралар, шул көнгә мине бында сакыралар, тегендә сакыралар. И естественно, кайда күбрәк түләйдер, шунда бараһың бит инде. Шуңа күрә хактар шуннан карап үсә. Шуңа Аллага шөкер, булай менә һуңгы арала хактар үсә башланы. Конкретно әйтә алмайм, но 10 меңдән күбрәк. Ну, теге нисектер киң арны әйттең, ярый. Командаң бармы һинең? Әллә һин барыһын да үзеңнең йөркәңдә эшләйеңме? Команда бар минең. Мин үзем эшләйм. Минең гомумән минең кызлар һәм әйтә мине теге арттан йөргән продюсерлар да булды. Мине алтына әйдә эшләйт дип, но минең халкым шулай теге бәлки авырдыр да кемдәлер теге по чуть-чуть дудку плясать миңа авыр инде. И мин кырда эшләгәндә лә директорларга ла дидем, руководительләргә ла нимә охшамаһа тураһын әйтә куя торгайным. И бу кайбердә насар йонтуя инде. Мин шуның аркасында мине куып кайтаргандар ла булды. Шуңа күрә минең өстән кемдер ул продюсер булһа, мәсәлән, ул һиңа акча вкладывать иткәс, ул бит инде һинең эшеңде нитә ала бит инде. Вот быны охшамай дип әйтергә имеет право, тиген охшамай дип. Вот шунда ярыңда шул хүлән, шулай үзгәртеп бирде. Балай политически нәмә кыстырмады. Ул уже һинең күңелдән сыккан творчество булмай. Уже һинең иҗат булмай, һинең теге корректировать итеп торалар икән, ул инде күңелдән сыккан иҗат түгел. Мин шуга үземдә ниндидер рамкаларга тыкты кимәй, шуга мин продюсерлар менән эшләмәйм. Үзем генә бүтән нәмәкә үзем ашайм. Менә киләсәктә ниндидер пландар караган да бит инде, мәсәлән, Россия яһә дөнья кимәленә сыгырга, ул сакта үзеңә продюсерда аласакмы, әллә һинең өчен мөһим үзең генә эшләп, үзеңдән генә торган эшләрдә башкарырга? Блин, урыс сүзләренә күп кыстыра туры килә, ничектер теге война план покажет диләр дә инде. Шуга белмәйм, ничек килеп сыгайм да әйтеп булмай. Но мин шул алайга үзем теге аякка басып алып, берәй үземнең теге менеджерме, берәй ярдәмче гомумән аласакмын. Мин шуга тамам барам әле. Уже бәлки 1-2 айдан да миңа ярдәмче кирәк булыр. Актуаль вакансиялар кем Инстаграмда пиар менеджер нәмәкәй булаша белә. Реклама. Булаша белә, если можете үзегезнең портфолионы һелтәйтә. Һин ниндәйрәк ундай кешеләрдән нимә теләйсең һин? Улар һиңа ничек ярдәм итәргә мөмкин? Ну, ничек ярдәм итәргә? Мәсәлән, миңа эшләр кирәк теге афишалар. Дизайнер белергә тиешендә дизайн белү түгел, оештыру һәләте булырга тиеш. То есть добытчик һәләттәре булырга тиеш. Чөнки тиз генә дизайнер табып, тиз генә анда афиша эшләтеп, баннерларны сыгарып, печатләп, баттырып, шуны һәм эшләрдә эшләргә тиештер. Интернетта, Инстаграмда реклама, контактта реклама, социаль сеть. Әйе, менә шул яңа социаль сетьләргә күсәк. Үзеңнең Инстаграмыңда еш үстерәһең. Һәм менә шундай харал туда. Һинең айына гомумән унда рекламаларга һинең айына күпме продукт килә? Рус әйткәндә, әйме продукт. Һәм һин уларның бөтәһен дә алаһыңмы? Әллә хайлайыңмы? Мәсәлән, ниндәйдер продукты һин ысынлап та эшләгән килә, үзеңнең Инстаграмда һөйләгән килә. Кайһыларын эшләгән килмәй? Именно миңа Инстаграмга килгән рекламалар турында мин теге реклама алам, шуны торам. Әйе. Реклама алам, реклама алу миңа кайбер кешеләр язалар теге ой, әлләгемдә нәйтеп
рекламировать итеп тораһың, хатылып дигән һәм әйтеп алдылар. Ну, Инстаграмда мин 2013 елда регистрация иткәнмен. 2013 елда минем Инстаграм и шуннан алып нимәләр контент куеп барам бит. Әлегә барып әйтмештә, бар эшләр кирәк. Инстаграмда үстерү өчен. Ну, мин теге целенаправленно эшләмәдем, теге Инстаграмда үстерәм дип, ул вакытта еще Инстаграм ниндәйдер теге менә художниклар өчен шуннан площадка, фотографтар да нимәләрен куялар, 15 секундлык видеолар була торган. Шуңа мин игътибар итмәдем. Моннан гына менә теге Инстаграм үстерә китте капыл гына. Вот, нимә әйтәм килә. Шулай менә 7 ел буена Инстаграмда алып барам бит инде тоже контент төшерү, аны монтаж эшләргә кирәк, теге еңел булса, шул еңел, гениальный, просто тибетләр гениальный, просто тоже башка килергә тиеш бит. Аны тоже шайтып просто гына, но гениальный итеп эшләй белергә кирәк, сыгыра белергә кирәк. И шуга ул барбыр эш, и һинең эшеңде монетизировать итәң икән, аның берниндәй дә насарлыгы юк, монетизировать итер кирәк. И минем әле миллионный аккаунт түгел, ул рекламадан килгән акчалар күп тә түгел, в принципе, но әдерәк теге штанды тотып торырлык поддержка бар инде Инстаграмда рекламадан. И ниндәй рекламаларда алам, финансовый рекламаларда бер Александр дигән егеттең тоже алам. Нисә ул финансовый? Финансовый, то есть акча эшләргә өйрәтә. Димәк, кешеләр үзләренең брендын үстерә икән, һин кешеләрдә алаһың. Алам, и но минем аудиторияга бәлки күптәренә охшамайдыр шул. Чөнки аны күптәр нитә, блогерлар аны рекламировать итте, вот менә шул егет акча эшләргә өйрәтә дип. Но мин теге без угрызения совести алам, чөнки минем эшләгән таныштарым бар, именно шул юл менән. Шуңа күрә мин буны берниндәй дә теге нисектер зазорный итеп күрмәйм, и алам бит инде. Юк, ул бит блогер булу нормаль эш хәзерге көндә. Кемгәдер шул финансовый нәмәрдә нитһәң, рекламировать итһәң охшамай тоже. Вот там ул шулай миллионда акча эштә, һездә может өйрәнергә, ул өйрәтә, һәм бит инде теге лохатрон нимәкә әйтәләр. Ну, лохатрон да күп, шуңа күрә аудиторияның һәммәгә шанысы юк инде, конечно. Булай һин һәр бер продуктта алаһыңмы, әллә хайланаһыңмы, кайларны? Хайлайым, теге әгәр дә ниндәйдер алдык нәмәләр күрһәтә икән, или кредит һәммәк нәмәләр тоже некеләр реклама килә. То есть һәммәк нәмәләрдә бик нитергә тырышмыйм. Хайлайым, конечно. Но үзем нимә менән кулланам, шуларды рекламировать итәм. Хәзер шулай һорау. Әгәр мин һиндә үземдә пиарить иткем килһә, миңа нисә һум акча алыр кирәк? Ну, гомумән мин реклама 1,5-2,000 тирә Инстаграмда историялар. Был бәлки кемдәргә күп күренеп, но бүтән блогерлар миннән 2 тапкырга подписчиктары әзрәк булган блогерлар шул сумма. Даже күбрәк тә алар. И был әлгелә баягы был теге күп түгел, чөнки мына теге бар бит инде блогерлар миллион, аудитория менән бит миллионный. Вот безнең башкорт блогерлары именно нимә менән аерыла? Безнең аудитория именно локальный. Безгә именно мына Уфала, то есть безнең именно Башкортстанда аудитория локальный, шуңа күрә әгәр дә бында Башкортстанда эшләгән бер предприниматель или блог нимәкәй үзенең услугаларын, продукт предлагать итә икән, именно ошо Башкортстан исендә безгә мөрәҗәгать итүе һәйбәтрәк була, дөресрәк була. Чем там блогерга кемнең миллион аудиториясы бар, но ул бит инде әгәр дә урыс телендә, русскоязычный блогер икән, уның аудиториясы бит ошолай, без Мәскәүдә теге Башкортстаннан машан бер 3 көнә чыгарайдыр, может там. Шуңа күрә именно безнең башкорт блогерларынан да тоже реклама алу нормально. Безнең командала, безнең күптәр исеме өлкәсендә эшләй. Шуңа безнең бер һорау, без гифтарды нык яратмыйбыз. Бөтенләй яратмыйбыз. Һиңа нимәгә гифт кирәк? Гифт эшләйм һәм гомумән һиңа файда килтерәм. Гифтарды менә эшләй бергә кирәк бит тоже. Гифт менә, ну белмәйм,
бәлки мен дұрыс ойламаймындар, но менің ойлауымша, әгер де спонсордар көп екен, мына бар именно гиф менен булашкан кишилер, аккаунттар, giveaway, give там Казань, give Уфаны, оларда спонсордар 50-ден артык. Андай 70 спонсор, 100 спонсор. Спонсордар көп болса, или спонсордың бүтәнде инеп карап кылыккан утырмаң бит инде. Һиңа подписаться итәргә кирәк, һин подписаться итәң, потом подписаться итәң. Тол булмай, и активность колай, чөнки Инстаграмга һинең аккаунтыңа һин спонсор икәнең, һинең Инстаграм аккаунтыңа капыл массовый подпискалар килә, но алар подписались именно розыгрыш өчен генә, и һинең битеңне Инстаграм битеңне инеп карамайдар. То есть массовый подписка килде 1000 кеше. Һинең Инстаграмыңа посещениялар, просмотрлар юк, активность юк. И Инстаграм алгоритмдары уйлай то, что это накрутка, потому что как это массовые подписки есть, а активности нет. Шуна и һиңа коярга может бан, немелер бит инде, хэштегтар эшләмәскә может. Шуңа күрә. Но әгәр дә спонсордар әз булса, бер 10 спонсор, 5 спонсордар әз икән, уже кешеләр һинең активность инеп карайлар. То есть һин еще спонсорларың, менә мин спонсорлар арга тырышам, үзебезнең кешеләрдә, башкорттарды, кешегә ниндәйдер продукт, который может быть интересен, или же ниндәйдер контент, который там кылык бу может, шундайларга арга тырышам. И уже теге активность более-менее бар, и бан неме булмай. Шуга и гифта катнашкан вакытта тоже спонсорларга мөһим күн һайын немер куеп барган, чтобы һиңа яңа килгән подпискаларга күренеп килеп саткан видеоларың, контентың, чтобы алар һиндә остались. Шуларды вис учитывать итеп, вот әзерәк спонсорлар булган гифта катнашһаң, и шул күн һайын контент куеп барһаң, аудиторияны удерживать итеп була, активностьты калатмайса гына шул гифты үткәрүләр була. Мин үзем дә бер тапкыр в жизни тәһәм һәр алдайм инде. Но именно түләп бер генә гифта катнаштым. Бер 4000 дәме подписчиктар келди. И мин аның бер 90% удержал аудиторияны, нормально. Активность. Афарин тикән әйтергә кала. Шуңа аның бер нәйлә юк, насарлыгы юк, куллана белһәң, тотна эшләй белһәң. Ай, рәхмәт. Һинең фикереңә. Яйлап актуаль һораларга үтик, үзең дә бая һөйләйнең, нисек син теге үзең ирек яратучы кешеһең. Һәм шул башкорттар ирек яратучы кешеләр. Бөтәле түгел бит инде. Хәзер менә шуның турында һорау һиңа. Куштау темаһын күсәгә килеп. Аятта. Һин куштау буенча һорау туганда, һин тәүдән үзеңнең фикереңне әйттең киң аудиторияга. Һәм теге яктагы артистлар булды бит инде. Һин шул яктагы артистларга нисек карайсың? Мин ул яктагы артистларга нейтраль карайм. То есть мин аларды яманламайм, алардын үзләренең хайлауы булам. Үзләренең это их выбор. И без менә мин элек күп дусларга шуны доказываю, теге стиль артында инде спортлар сайлап киткән дуслар менән мин үземдекен теге аңлатып маташам бит. Менә һәр вакыт картинаны ике яктан күрергә тырышырга кирәк. Үзеңдә шул кеше урынына куеп карарга тырышырга кирәк. Мәсәлән, элек мин бәлки сакта суд идет дигән передача бар торган. Беренче каналданмы? Беренче каналдан, второй каналдан шул суд идет дигән передача мин карый торгайным. И кызык бар торган, и вот шуны караһаң, онда иң тәүдә торып обвиняющая сторона торып һөйләй бит инде. Обвиняющая сторона, прокурор торып һөйләй баштай, там вот ул шулай, ул маньяк, ул нимәкәй, мин карап торам, блин, вот козел, еще маньяк, педофил оказывается, теге бер. Шайтып карап утырам бит, һин күрәң одну сторону только. Потом торып һөйләй адвокат. Адвокат торып һөйләһә, уже һин күрәң икенче яктан картинаны. И только тогда, когда адвокат торып һөйләй, только тогда общая картина складывается. Адвокат торып һөйләһә, может выясниться то, что подсудимый оказывается невиновен. Оказывается, были на то причины, которые подтолкнули ему, может быть, угрожали, или же вообще был история катылышы юк, то есть оправдать.
подсудимый оправдать дегенде немеле олайдым. То есть икинчи адвокат торып һөйләһә генә подсудимый яктан картина асылһа гына общий картина асыла. Шуңа күрә без менә ошо артистларның шул Куштау ягында ла без бер яктан гына картинаны күрдек, айсбергтың верхушкаһын гына күрдек. Әлегә баягы артистларның нимәгә һәрбер артист нимәгә шулай эшләгәнен без улар ягынан дөрес итеп белмәйбез. Шуңа күрә прям һай козел, һай һин шулай, һин булай дип сразу обвинениялар эшләргә ярамай. Димәк, акламайһың да, якламайһың да. Ну, яклап нимә әйтәһем килә, артистлар барыбер зур өлеш индерә телде үстерүгә, башкорт культурасын үстерүгә, телде үстерүгә. Баягы хоть даже шакы-шок куяган артистлар, даже Наил Баштайлда үзенең теге әдәпһез ярдәменнән бик зур өлеш индерде. Чөнки мин, мәсәлән, башкорт культураһы менән, башкорт эстрадаһы менән интелле кызыксына башладым. Потом башкорт культураһы менән, шуннан соң башкорт эстрадаһы менән кызыккангач, мин 2011 елда, 2010 елда бардым башкорт яшьләре Һабантуена. Уже шунда мин теге рухлы башкорт йырдарын тыңлап, без башкорттар дип ана шу дип рухлы концерт булды. И мин шулай дип башкорт рухлы булып кайттым. Башланып китте Наил Баштайлдың миңа үсмер сагыны, и мин теге кызлар дип йөргән сак битинде. И миңа еңел елпелек кирәген, и мин шунда йырдар тыңлайм. Әлегә баягы хәзер яшьләр Моргенштернды тыңлайм. И мин ул вакытта тоже ниндидер всякий юк-бук йырдар тыңлайм. Шуннан Наил Баштайлды ишетеп калдым. Уның нык әдәпһез бер йыры булды. Мәкәй дип шулай бер йыры булды әйтеп тормайм. Шуны ишеттем дә бит, кылы ха-ха-ха йөрүнү. И шуның бүтән артистлар тыңлай башлады. Шулай дип биттеләр, менә инде ком, и хәзер мин үземнең теге яшьләргә тоже башкорт телен үстерүгә ниндидер өлеш индерәм бит. Шуңа күрә бүтән артистлар урынлы, ни булһа, нинди булһа, башкорт контент булганы кирәк и булһын. Вот. Шуңа күрә мин шул яктан артистлар өлеш индерә башкорт телен үстерүгә, башкорт культурасын үстерүгә. Шуңа күрә даже если там ладно, хатылган иде там или еще что-то, но шул ямандап һөйләгән кешеләр, артистларда ямандап һөйләгән кешеләргә мин һорау бирәм. Һез үзегез ошо башкорт телен, башкорт культурасын үстерү өчен берәй сүп кыбырлаттыгызмы? Вот. Шул. Яклап шуны әйтәм. Яхшы фикер. Аркадаттагы нәмәкәй сарага тукталып китмәй булмады. Үзең шундай һораулар теләдең? Ярый. Шул Куштау, Аркадаттагы булган сыгыштан һуң һиңа кире яваптар килмәдеме концерттан һуң? Һәм гомумән нисектер һиңа ниндәйдер насар караштар булдымы, юкмы? Гомумән миңа Куштауга теге беренче көндән охшаттым бит инде. Белмәйм, бу осраклымы или шулай уже мине шулай позициямды күреп, шулай хыгымтага килделәрме, мине Морадым Тарлауга, ё-моё. Тарлауга калай. Морадымская ишелдеге анда ден молодежь концерт оештыргандар. Шунда минең тәдә алады тиберләр дә. И шуннан мине генә сыйып килтергәннәр гәрәч. Мин алманылар. Шуннан Сибайда концерт булды, Сибайда алманылар. Шулай әдәрәк ниләр китте. Мин тоже онлайн мин әгәр дә шулай Куштауга саккан, мин уже автоматически безнең дәүләткә каршы һәммәк килеп сыган, и мине тегенән белән уже дәүләт тарафынан оештырылган концертларга мин алмакка булдылар дип. Но сердце Евразияга мине үткәрделәр. Анда ла осраклы гына үткәрмәнеләр, анда ла мине курыккандар, дөресен әйткәндә, мин сәхнәдә ниндидер политический нәмә әйтеп куйга дип шундай һораулар булган. Но мине шул нисектер үткәреп бергәндәр, ул акыллы егет, әйтмәс ул нимәкә әйтеп, шул таныштар микән, ниндидер нисектер под каким-то соусом мине сердце Евразияга үткәргәндә. И шуннан мин анда беләйм бит, что надо себя показать.
показал, и дальше я так на яшек шоу алдылар. Ну, былай концерттар кетті, Аллаға шүкір. Мына шундай сығыштар яғанда енді келесәгің үшін қорқыныз тоймайсың? Келесәгім үшін қорқыныз тояң енді ол. Ну, мына ғомумен рэп, ол сәсәнлік бетінде. И рэп культураға ғомумен келіп сыққан, типа, қара халықтан, Америкала, афроамериканецтерден келіп сыққан тедер бетінде. Ну, ол рэп культураның яралған, әлі несек рэп бар, шулай яралған вақытында ол музыка протеста болған. Музыка протеста, и шул Америкала қара халықтыны қырқылағандар бетінде, и олар өздерінің әйтір өздерін шул дәулетке қарата, онда полицияларына көшірмей етканарды, полицияға қарата әйтір өздерін рэп етіп ядып, халыққа еткергендер, ерлағандар, и шул рэп менен ебет, анда хатта митингтар, бунттар көтерілген, шул ермен, рэп менен. То же самое болған и бізде башқұрттарда. Біздің башқұрттар, башқұрт сәсендері, олар худып хәй деп ерла бермегендер. Çünkü хин худып ерлаһаң ебет, хин халыққа еткередік информацияны тулы еткеріп болмай. Шуға күрә алар шығырдарын халмақ қына еттеріп, думбыра астына әйтіп жүргенде, хүйләп жүргенде, қобайыр немелер. Вот. То же самое бізде лә болған келіп сыға. Башқұрт шул рэп хамақ стиль. И ошо нейде юсуқта теге сәсәнлек алыштарыла болған әйтіштер бетінде. То же самое қара халықта батыл болған, рэп батыллар сәсәнлікті ханашқан бетінде тоже. Шуға күрә имен шул культурала қайнап үскен кеші бәлекей сақта, мен шул шығырдарды яттап, башқұрт шығырдарын, и шул потом рэп тыңлап, шул культурала қайнап үскен кеші менде шундай философия деп айтайынмы. Әгәр дә нимәлер әйтер кәрәк икән, нимәлер мына халык исеменән, даже дәүләткә еткере кәрәк икән, шуны именно сәсәндәр, именно рэпердар дөрес кенә әйттереп, фикерде туплап еткерергә тиеш. Бұл мин үземнең как-то обязанность һәм миссия һәм тоям да коям. Шуңа күрә әлбиттә куркыта кайбердә, но курксаң да куркып ятып калып булмай инде. Шундай миссияны үзем алгас, шундай философия менен баштан килгәс, еткерәм. Рэпка тукталып киткән, син үзең ниндәй рэперсларын тыңлайсың, яки ниндәй рэперларын тыңлайсың? Топ 3 рэперсын әйтсәң. Ну, рэп ниндәй ярса тыңлайм. Мин күп ярсарда, мин именно рэп кына тыңламайм. Ну ладно. Рэпердардан әлі келгенде мына фейсті тыңлап келдім, мен еттің де енді. О, 12 альбом. Скрижаль деген ерін тыңлап келдім, мендейлер ерін тыңлап келдім. Мен ғұммен шақы-шоқы рэпердарды тыңлайым, алардың творчествосын күзетіп барам, çünkü мен артист боларақ, олар несек хайп үстінде эшлей, несек там реклама, продвижение үстінде эшлей, и хәзер ғұммен немеке в тренде, мен шуны күзетіп бара керек. Шуға күрә мен тыңлағым келмәһәле, мәсәлән, Моргенштернды тыңлайым. Ну, күңел менән тыңлайым Бастаның элекке йырдарын, Наганоның йырдарын тыңлайым. Күңел менән тыңлайым, но Джимсинла тоже. Кайбердә лирикага берилеп киткәндә пиццаны тыңлап алган тегеләр, прикольно тоже. Ну, оның күбрәк не инде. Хәзер мағарак более добрый ердар. Шунан төрлесе үзгәреп тора, элек Оксимиронды тыңлай торган чөтү югалды. Оның альбомы булган. Мин оныттым. Бәлки күптәр белмәйдер, тоже һиңа мош асыш булыр, тыңлап кара. Мин бәләкәй сакта минең ниндәлер остазым һәм булды демәкән. Именно мин шуның йырдарында үстем, и миңа төшенкелеккә биргәндә шуның йырдары мине күтәреп бирә торганы. Карандаш дигән бер йырсы, рэпер Карандаш язып карагыз. Мен әле һуңгы сыккан альбомы прям вообще инде. О, гомумән жизненный йырдар, яда жизненный нисек була. Тормыштан сыккан йырдар. То есть простой, явай егет, и фекерен матур иттереп туплап еткерә белә, и прям
Ярдары классный карандаштың бар. Ярай, тыңлап карарым. Но әлеге бә шақы ярдары көп, чтобы аудиторияны завлечь, привлечь. Но, тем не менее, жизненные ярдары вообще офигенные. Мен бик ауыр шақалақ, Бұлай, ярдардың... Карандаштың бірінші болып времена деген ерін тыңдаған. Карандаштың времена деген ерін и дома деген ерін тыңдаған. Советую. Ладно. Ярдардың музыкаль яғына батым яхайын, әлі текст яғына? Юк, текст яғына шул. Кемдер мен музыкаль яғына, мәсәлән, РМТ, олар именно музыкант, РМТ өҙеләй. Ол РМТ өҙеләй әйтә. Я музыкант, мин музыкант. Ә мин именно шул текст яғына и даже РМТ мен спор булдым шул әле. РМТ мен булман мен истемейм. Ол теге нәйлә, теге ярдарда именно музыка важнее. Ә мин әйтәм, һүз менән генә алдырып була. То есть минем башкорт сәясә йөрі, ул бер инде музыкаһы көйһөз интелле үтте. Просто шигырь итеп типа речитативты гына Instagram контактка һалган и шул хайпану бит инде. То есть һүз менән генә үтте. Шуның әдерәк бит көйштән итте, и всё. То есть һүз менән генә алдырып була. Ну, музыка менән генә алдырып була тоже. Икеһеле. Әйе. Үзең интервьюларында һин яш кына, үзең интервьюларында ла интервьюларда һалдың, һин һөйләйһең рус егетләре турында, нисек рус мәктәп укучылары турында, нисек улар һинең ярдарыңа бөйеп китәләр, нисек шулай башкорт мәдәниятенә ылыгалар. Гомумән, афарин дип генә әйтергә кала. Һәм гомумән мине шундай һорау туды. Менә башкорт эстрадаһынан тыш, тагы ниндәй методтар менән рус әйткәндә, шулай итеп башкорт телен популярлаштырырга мөмкин? Именно ярдардан тышмы или? Ярдардан тыш гомумән башкорт. Башкорт эстрадаһынан тыш. Методтар күбрәк контент кирәк, күбрәк башкортча контент кирәк. Ниндәй булһа, развлекательный контент, анда юмористический, төрлесе, хоть әдерәк, ну, безнең башкорттар теге похабщинаны яратмый, но әлегеле баягы без похабщина билмәһәк, аны бары Моргенштерннан карайлар, нидән карайлар. Но әдерәк безгә теге шул үсмер аудиторияның караштарын, чтоб тегендә генә карап утырмагандар, безгә ялып итер өчен әдерәк кирәк. Ну, аккуратный гына итеп эштәй белһәң эштәп була. Ну, һелкен, тоже әдәләнде фантазиялар уята, но тем не менее бер ниндәй теге әдәпһез һүз юк бит инде һелкен нимә. Шуның күп әдәп культурный итеп тоже эштәп була. Шуңа любой контент кирәк, мультфильмдар кирәк башкортча передачалар кирәк, тоже интервьюлар кирәк. Тимәк, интернет менән күбрәк эшләргә. Интернетта, телевидениела и безнең теге калышкан ниндәйдер борынгыса отстающий булмаска тиеш. Хәзерге замана менән в тренде эшләр кирәк именно. Чөнки безнең киләсәк ул яшьтәр, молодежь. Безнең киләсәктә телевизор хакланһаң тиһәк, шул молодежьга надо нацеливаться. Яшьтәр өчен контент күбрәк кирәк. Тимәк, менә контент турында һөйләшергә күстек. Минең шәхси һорауым бар. Менә мин кулланам iPhone менән. Минең MacBook, мин гомумән iPhone Мин гомумән Apple фирмаһын нык яратам. Ой, әттем. Мин яратмыйм. Әйме? Наконец-то хоть какой-то ниндәйдер баһала. Гомумән, әйме, һәм мин тыңлайм музыканы Apple iTunes аша. iTunes музыка аша. Һәм димәгә башкорт йырсылары үзләренең шундай икенче менә бәйләнештән тыш әйткәндә, белмәй Яндекс.Музыканы белмәйм. Бәйләнештән тыш калган платформаларга һалмайдар. Һинең 4 ярыңгадан бар Spotify-да ла, Apple Music-та ла. Менә шул ике минең уйлавымча теге төп музыкаль платформалар арасында нимәгә башкорт йырсылары үсешмәй? Менә РНТ-ның йырдары күп түгел, алар күп әйе, уның гомумән руслары түгел, ул гомумән ешрак калырга тырыша. Әмма калган йырсыларын күрмәйм мин. Менә Аргамактың 2-3 кенә йыры бар. Гомумән бу теге дөресен әйткәндә без шоу-бизнеста, башкортстанда калыша бит инде, татарлардан да теге эстрададан тем более. Но гомумән безнең мекәле шул башкорт артистлары эштей белмәйләр. Вот мен күптәр әйтә, шун миңа күптәр һорай, һин шунда площадкага кайтып халарга, ничек халарга дип һорайлар. То есть һуң кыбырлай башлай белмәйм инде. Мин үзем дә площадкада но минең бага җавабы бар. Мин теге
любительский гына шөгыльләндем. Даже сәй йырлау минем любительский һәм кына сыкты. Хоть и там ниндәйдер аудиторияга төбәк эшләһәм дә любительский һәм арак кына уровеньдә инде. Чөнки мин башкорт сәясәнең яры интернеттан, ай көйе. То есть минем бит инде төп баттым яһала һүзләргә, миңа теге мөһим түгел, там лично үзем язган көйме или же интернеттан алган көйме. Интернетта бар аранжировщиктар, битмейкерлар диләр, битмейкерлар бар, популяр булмаган. Уларды күрһендәр өчен, улар популяр булып китһендәр өчен үзләренең аранжировкаларын, минусларын, биттарын бушлай куялар интернетка. Таралсын өчен, чтоб рэперлар уларды куллансындар өчен. Шуны һәммәк бушлай куелган биттарның аранжировкаларының арасында прикольный гыналар килеп сыга. Эзләнеп үтер кирәк шуныһы. Мин әйтеп үтер кирәк, күптәрдер бәлки белмәйләр, гомумән шул платформалар Apple гомумән үзе профессиональ булган ярларда гына сыгарган, рөхсәт итә. То есть авторский права кирәк. Мин һүзләрнең авторы булһам да, ул минустың, биттың авторы түгел мен. Шуңа күрә мин уны нигә һалмайм? Теге шул iTunes-ка, Яндекс.Музыкага шуларга һалмайм. Шуңа күрә минең ошо әле более-менее теге мандып киткәнгә тиклем әдәрәк теге ниндәйдер акса эшләй башлана, яңарак кына бит. Коронавирустан алда гына бер ел тирәһе генә мин ошо безнең эстраданан гына эшләгән аксага яшәй башладым, әдәрәк итмәк тотлык баһала хотя бы. Шуңа күрә мин уның бит аранжировка үзең эшләтәң икән, менә кемдән заказывать дип эшләтһәң аранжировканы минусты. Шунда гына уже всё аранжировка заказаны, хатып алынган, һүзләрем үзеңдәге уже спокойно куярга була төрле площадкаларга. Мин яңарак заказывать итеп эшләтә баштым. Мин яңарак шуга менә хәлемдән килә баштым. Мин аранжировкаларга хәзер заказывать итеп эшләтәм, хәзер теге тыныс күңел менән площадкаларга һала алам йырларымны. Ярый, көтәм. Асыллап төсөнки минең менә үзем йыр тыңлаганда башкорт йырларын тыңлай алмыйм. Шундай, һуңга һорау. Тәңгә сыңарса без Заһир Зәйнетовна һөйләшкәндә, коронавирус турында әйтә башлады. Юк, Назгөл һөйләште. Әйе. Ул әйткәйне, коронавирус вакытында 42 йыр язган. Һинең уңышларың нинди? Әйе. Моның бит команда менән эшләй, яңа түгел. Молодец команда менән эшләй. Белмәй әйтмәйм, но аранжировканы эшләйләр, һүзләр язалар. Шу, Минең үземнең башыма килергә тиеш, үземнең илһам килергә тиеш. Әле һуңгарыла. Минең йырдан бар, сыкмаган йырдан күп. Менә бию көйне бейне уже 1 ел буена кешәр һорай, мин концертларда гына сыгыша һәм кетәм дә касан сыга. Ну сыгар кирәк. Мин аны менә кайбер йырларды именно нехер дә үтә, клипһез дә үтә. Теге менә или артистлар удают на сердце боль взгляд смотреть небо, многоточие, алар вообще клиптары. Но ардың йырлары именно клипһез үтә торган йырлар. Минең дә шундай йырларым бар, клипһез үтә торган. Башкортча әйтсә клипһез үтә бит, в принципе. Вот. Бар йырлар именно клип менән сыгар кирәк, чтобы популяр булган өчен. Ошо бию көйне бейне клип менән сыгар кирәк. Оп, салам алейкум дигән урысча язган, иң беренче урысча язган йырым бар. Тоже клип менән сыгар кирәк. Тоже үзләренең сиратларын көтү ята. Клип сыгар өчен акча кирәк, финанс кирәк бит инде. Шул нисә йыр бию көйне бейе, салам алейкум, мыжыма дигән йыр яздык куштым менән мыжыма. Йырлар үзләренең сиратын көтү яткан йырлар күп. Еще Зайнидин менән яздык йыр. Ну, мин шул үзләрем яздым, идея, Зайнидин эштән инде аранжировка. Вот. Тимәк, Ул һаман сыгалмый ята. Тимәк, бер тиздән һиннән яңа йырлар көтәбез. Бар, сыгырга яткан йырлар бар, түгел, касан сыгар белмәйм. Тимәк, Атидан бер Алтынайдан яңа йырлар көтәбез. Уларда Spotify, Apple Music платформаларда ала көтәбез, майдансыктарда ала. Гомумән, рәхмәт килгәнеңә. Рәхмәт сакырганыңызга. Әйе, асыллап. Денис, безнең оператор вообще мощный. Фотограф классный. Бары, обращайтесь. Кызык булды минем өчен. Рәхмәт. Булды. Рәхмәт. Болит.